Ко мне что? Молодец. Да, козел тоже. Вообще. Такой бред несет вообще. Ну. Всё. Я все направлю. У тебя когда экран включен? У тебя есть старый автомат. А? Красный. Человек сразу. Десять тысяч. Что включай? الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хәерле көннәр, хәерле кичләр, Уразаның, Рамазанның хәерле кичләре. Аллаһ Субхану Тәгалә хәер-ихсан насыйп итсен, тоткан уразаларыбызны кабул итеп, булган кимчелек, хата, ялгышлыкларыбызны гафу итеп, һәрберебезгә дә үзенең нурлары белән нурландырсын, тормышларыбызга бәрәкәт бирсен. Инде шушы дәкыйкалар китабын укуны дәвам итәбез. Ул да булса белүебезчә, Абу Абдулла ибн Сәләмә әл-Худай хәзрәтләренең шушы хәдис җыентыкларыннан тупланган вәгазь формасында. Кабергә Мөнкир һәм Нәкирдән элек керүче фәрештә турындагы бер бүлеге, ул да булса, ягъни Абдулла ибн Сәлам радиаллаһу анһудан бер хәдис китерелә. Ул болай ди: Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм мәет кабергә куелгач, аның янына Сорау бирелде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи. Ягъни нинди фәрештә керә дигәндә, мин сораган идем, ди Абдулла ибн Сәлам. Пәйгамбәребез галәйһиссалату вәссәлам болай дип җавап бирде, Иң элек, ди, Мөнкир, Нәкир кергәнче кабергә йөзе кояш кебек ялтырый торган Зөмән исемле бер фәрештә килеп керде. Ягъни, мәетне утыртыр да, дөньяда кылган изгелекләреңне һәм дә инде явызлыкларыңны бөтенесен дә яз, хәзер яз дип әйтер. Йә, мәет әйтер, мин ничек языйм соң? Монда ни каләм юк, ни кара юк, ничек кәгазь дә юк монда, дип әйтер. Фәрештә әйтер, шул вакытта караң, әнә яза торган кара синең төкерегең, каләм, әнә бармагың, ә инде кәфенлегеңнең бер кисәге ул да булса кәгазь булыр, ди. Һәм кәфенлегеңнең бер кисәген ертып алыр да шул, ертып ал да шул кәгазең булыр, ди. Шуннан соң мәет дөньяда кылган изгелекләрен язып бетерер дә, явызлыкларына җиткәч, туктап калыр. Ягъни оялып тик торыр, ягъни язмыйча торыр. Ни өчен ди, фәрештә әйтә, ни, син дөньяда вакытында гөнаһлар эшләгәндә Аллаһ Тәгаләдән оялмаган идең, нишләп хәзер ояласың, ди. Ягъни яз, ди, нәрсә оялган оялып каласың, оятсыз, ди, кешегә, мәеткә, шушы дигән кешегә әйтә. Һәм инде шуннан соң фәрештә бер күсәк алып, бу кешене бик каты иттереп сугар һәм шушы суккан килеш тотып торыр тагын. Ярар, ярар, ди, мәет әйтер, ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, мәет әйтер, ярар, ярар, хәзер язам, дип, бөтен булган гөнаһларын да язып чыгар, явызлыкларын да. Аннары фәрештә аңа бу язуны төреп, мөһерләп куерга әмер бирә. Ягъни төрдә хәзер мөһерләп куй, мөһерләп, печатьләп куй дигән төшенчәне аңлата. Мәет язуын төрер дә, нинди мөһер, печатен каян алыйм соң инде, ди. Әнә тырнагым белән бас, ди хәзер. Тырнагым белән мөһерлә, дип җавап бирә. Бу кеше мөһерләр дә фәрештә шул төргәкне муенына бәйләп куяр һәм бу инде шушы язу кыямәткәчә кадәр Шунда торып, шуннан соң аның янына Нәкир, Мөнкир керерләр, Алла Тәгалә җәллә җәлалүһү турыда әнә үзенең китабында әйтә, шушы фәрештә, Зуман дигән фәрештәнең килүе турында, шушы кәфенлеккә яздырып, аның муенына элеп куюы турында Коръән аяте китерә. Нәрсә ди? Вә куллү инсанин әлзәмнәһү таирәһү фи гонукиһи. Вә нухриҗу ләһү яумәл кыямәти китабән ялкаһу мәншура. Һәр инсанның үзенең муенына тәкъдире, язмышы буенча тиешле кошын, гамәлләрен муенына тагып куйдык, ди. Һәр кешенең муенына тагылган, тәкъдире буенча тиешле эшләнелгән шушы гамәлләре. Һәм инде билгеләнгән. Ә инде Кыямәт көнендә һәр кешенең үз китабын, ягъни гамәл дәфтәрләрен каршысына ачылган рәвештә китерәбез дә, дөньяда вакытта ниләр кылганын укып күрсен өчен дип белгертеп куелган, ди. Шулай ук инде бер Кыямәт көне җиткәч, гөнаһлы кеше үзенең изгелек һәм явызлыгы язылган язуны күрсә, Аллаһ Тәгалә аңа укырга кушыр. Укы, ди. Менә сиңа хәзер гамәл дәфтәрләрең бирелде, анда изгелеге дә язылган, явызлыгы да, хәзер укы, ди. Бу кеше изгелекләрен укыр да туктап калыр. Да дәвам итмәс. Ни өчен укымыйсың, ди. Явызлыкларыңны ни өчен укымыйсың? Ник дәвам итмисең, ди Аллаһы Тәгалә сорар, ди. Бу зат, Әй Раббым, мин синнән оялам, дип әйтер, ди. Аллаһы Тәгалә дөньяда вакытта бу гөнаһларны эшләгәндә бер дә оялмадың, хәзер нишләп оялган буласың? Ягъни, шул вакытта бу кеше бик үкенер, ләкин анда үкенүнең бернинди файдасы булмас. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә моны Җәһим дигән тәмугына салырга кушыр, ягъни нәрсә ди? Худуһу фагуллуһ, сумма җәһима саллуһ. Зобаниларга әйтелер, ягъни тәмугтагы фәрештәләргә, алыгыз, тотыгыз, кулларын муенына, муенына бәйләгез, баглагыз һәм инде шул килеш җәһим җәһәннәменә ыргытыгыз. Ягъни Аллаһ Субхана ва Тәгалә бу сораулары белән, бу әйтүләре белән, яки шул ук әнә кабергә төшкәч тә, кыямәт көнендә дә ник ояласың дип әйтү мәсьәләсенә килгәндә, ягъни Оялып торма, хәзер укы, ди, гөнаһларыңны, начарлыкларыңны. Ни өчен? Чөнки дөньяда оялмадың. Без оялырга тиешле, һәрвакытта уйларга тиешле, бер начар эш эшли башладык исә, моның ахыры ничек була икән дип уйларга тиеш. Ахыры ничек булачак, ахыры ничек бетәчәк? Чөнки син әгәр дә бер начарлыкны эшлисең, кешедән оялмыйсың икән, белеп тор, Аллаһы Тәгалә карап тора икәнлеген белеп тор. Әнә шул Җөнәйд әл-Багдадиның теге бер хикәясе бар, шәкертләренең берсен бик ихтирам итә дә, калганнары көнләшә башлый. Нишләп син бу шәкертне бик каты ихтирам итәсең, йә, шәехебез, диләр дә инде. Ул сездән артыграк, ди. Кайсы җире белән артыграк? Ярар алайса, әнә. Тавык суярга, һәрберсенә бер тавык тоттыра да, тавык суярга итә, бирә. Бөтенесе тавыкларны суеп киләләр, кулларына тавыкларның берсе килми дә килми. Бер сәгать үтә, ике сәгать үтә, юк та юк. Аннан соң инде әнә, Ник, кая, кайда идең, ди. Кайда идең? Ди, шуңа Шуна инде кая нишләп килмәдең дигәч, мин ди, кая гына барсам да, хәзрәтем, кая гына барсам, ничек кенә булсын да, ул Алла Тәгалә карап тора, күреп тора икәнлегенә тойдым һәм анардан качып булмый икәнлегенә. Син бит әйттең ди, беркем дә күрми торган, беркем дә карамый торган җирдә чалыгыз дип әйттең ди. Күрдегезме? Ягъни шушы кешенең Аллаһы Тәгалә каршында, Аллаһы Тәгалә һәрвакытта да карап тора икәнлеген тоеп, сизеп, сиземләве турында сүз бара. Инде Мөнкир һәм Нәкирнең сорауларына җавап бирү турында. Ягъни бу әйткән сүзебез эшләгән вакытта, ниндидер бер эш эшләгән вакытта, гөнаһ эшләгән вакытта уйлап куй. Кешедән оялдың исә, Аллаһы Тәгаләдән оялырсың. Инде һич шиксез, һич юкта, ягъни кешедән оялмаска өйрәнгәнсең икән инде, ул вакытта Аллаһ Тәгалә бердәнбер ул, карап торучы, Әл-Басыйр, бөтен нәрсәне күреп торучы. Мөнкир һәм Нәкирнең сорауларына җавап бирү турында. Хәбәрдә болай дип китерелә, Мәет каберенә куелгач, аның янына кара йөзле, чәер, ягъни кап-кара күзле, тавышы күк күрәгән, күкрәгән кебек күзләреннән яшен атылган кебек шулай ялт-йолт килә торган, күзләре ялтырап тора торган ике фәрештә керәләр дә һәм сорар өчен баш тарафына баралар. Кешене яткырган ләхеткә баш тарафына килерләр дә һәм шул вакытта намаз пәйда булыр, баш ягыннан чыгар. Нәрсә ди? Сез бу яктан килмәгез инде, ди, Нәкир белән Мөнкиргә әйтә. Ул дөньяда вакытта шул урыннан куркып, ягъни кичә-көндез намаз укый иде, ягъни башын саклыйдыр и, башын гел сәҗдәгә куядыр и. Шуннан куркадыр и, Аллаһ Субхана ва Тәгалә газап китермәсен дип уйлап йөридер и. Шушы урыны, ягъни баш белән уйлыйдыр и, акылын җигәдер и. Шуңа күрә сез анарга тимәгез, ди, бу бу җирдән килмәгез, ди. Болар инде аннан соң уң ягыннан килеп карадылар. Уң яктан, аннан соң аяк ягыннан килеп карарлар. Ягъни аяк ягыннан килерләр дә, аяклары әйтерләр, сез Нәкир белән Мөнкиргә, сез моннан килмәгез инде. Ни өчен? Чөнки ул шушы безнең белән, ягъни аяклар белән җәмәгать намазларына йөридер иде. Җәмәгать намазларына катнашадыр иде. Монда да булгач, уң ягыннан килеп карарлар. Уң ягында садакасы килеп чыга. Ягъни садака килеп яшертен рәвештә, сул кулы белмәгән дәрәҗәдәге уң кулы биргән садака дип әйтелә Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи тарафыннан. Уң кулың биргәнне сул кулың белмәсен дип әйтелә торган әнә шушы хәдистән чыгып, уң яктан садака чыгып та әйтер, ул әнә Моннан килмәгез, саклану өчен дөньяда яшәгәндә шушы хәзерге вакытта кабернең шушындый дәһшәтеннән сакланыр өчен дөньяда яшәгәндә садакалар бирә иде дип әйтер. Аннан соң сул ягыннан килерләр. Инде бу яктан уразасы килеп чыгар. Ураза килеп чыгыр да, нәрсә ди? Әнә, сезгә моннан юл юк. Ул дөньяда вакытта кабер газабыннан котылу өчен ураза тотты, ач торып, сусап, сабыр булып торды, дип якларга тотынырлар. Аннан соң бу мәет йоклаган кеше кебек, теге йоклаганнан соң уянып киткән кебек, уянып китәргә киткәч, уянып киткәч, нәрсә ди, сезгә ни кирәк, дип, тегеләргә эндәшер дә, тегеләр әйттеләр, без синнән Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләнең һичбер тиңдәшсез бердәнбер һәм бар булуын икърар итүеңне, әйтүеңне сорыйбыз, шәһадәт кылуыңны сорыйбыз, дип. Ягъни, Мән Раббук, дип, кем синең Раббың, дип сорарлар. Бу кеше инде, Әшһәдү ән лә иләһә илляллаһ, дип әйткәч, янә фәрештәләр Мөхәммәд галәйһиссәлам хакында ни әйтерсең, ягъни мән нәбиюк дип соралар. Мәет инде, Вә әшһәдү әннә Мөхәммәдән габдүһү вә расүлүһ дип җавап бирер. Һәм инде аннан соң фәрештәләр мөэмин булып яшәдең, мөэмин булып үлдең дип әйтерләр. Һәм мөэмин булып шушында дәвам итәчәксең кыямәткәчә кадәр. Ягъни шушының дәрәҗәсен хәзер каты инде дигән кебек. Мөнкир белән Нәкирнең мәеткә бу сорауны бирүләренең хикмәте, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә җир йөзендә Адәм галәйһиссәламне хәлифә буларак бар кылачакмын дигәч, фәрештәләр нәрсә ди? Вә из калә раббука лил мәләикәти инни җагилун фил арди хәлифә, калү әтәҗгалү фиһә мә юфсиду фиһә вә ясфикүд димә. Җир йөзендә мин хәзер хәлифәмне кылам, үземнең исемемнән, минем исемемнән сөйли торган, минем исемемнән кешеләргә Аллаһ Тәгаләнең сүзен җиткерә торган хәлифәмне кылам, дигәч, фәрештәләр шул вакытта әйттеләр, нәрсә ди? Җир йөзендә бозыклык кыла торган, кан түгә торган бер затны бар кыласыңмы, йа Раббым, дигәч, Калә инни әгъләмү мә лә тәгъләмүн, мин сез белмәгән нәрсәләрне белүчемен, ди. Әл-Галим, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә, Ул бөтен нәрсәне белүче. Шаһитларның әнә иң азы ике кеше булырга тиешле булганга күрә дә шушы ике фәрештәне күз алдында тота. Һәм инде бу фәрештәләргә шушылай сорауга җавап бирүнең дә әнә әле әйткән аятьләрдән чыгып, чөнки бозыклык кыла торган, кан түгә торган бер затны бар кыласың бит, йа Раббым, дигәч, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә менә фәрештәләргә күрсәтер өчен Нәкир белән Мөнкирне җибәреп, Карагыз, ди. Башы сәҗдәдә иде, аяклары җәмәгать намазларында иде, уң кулы садакада, сул ягы уразада иде, тө күл төгәл буларак Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләгә иман китергән, ихлас күңелдән иман китергән бер бәндә иде. Шуңа күрә, күрегез, бозыклык кылдымы, явызлык кылдымы яки Аллаһ Тәгалә кушканны үтәп йөрдеме? Менә сезгә хәзер дәлиле, дип фәрештәләргә күрсәтер өчен. Һәм инде ике, Нәкир белән Мөнкирнең икәү булуы, әнә һәрбер нәрсәдә иң кимендә ике шаһит булырга тиешлектән китереп чыгара. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә кабергә мәеттән сорау алыр өчен ике фәрештәне җибәрә. Һәм аларга фәрештәләр алдында теге колның җавабын бәян итеп, гуаһлык бирегез, аңлатыгыз, аның җавабына шаһит булыгыз, дип әйтелде Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә, Әй фәрештәләрем! Минем колымның җанын алдың, мин колымның җанын алдым, малын башкаларга калдырдым, әнә, тормыш иптәшен икенче затларның түшәгенә калдырдым, йорт-җирен дә башка кешеләргә калдырдым. Шулай булып та, җир карынында бу ике фәрештәм сораулар бирделәр, ул бары тик миннән генә разый булды һәм миннән башка һичкем хакында җавап бирмәде, бары тик Раббым Аллаһ Тәгалә, пәйгамбәрем Мөхәммәд галәйһиссәлату вәссәлам дип, динем ислам дип әйтте, дип әйтер пәйгамбәр Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә фәрештәләренә һәм шуның белән әнә мин шушындый колым белән горурланырмын дигән бер кодси хәдистә дә килә. Әгәр дә ул миңа ихластан миңа таба юнәлсә, мин анарга таба бара башлармын. Әгәр дә ул миңа таба килә башласа, ди Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә әйтә.